Кышкы бер иртәдә кар яудырый тирә-якта. Кечкенә аю уйный агач янында йөри иде. Авыр тәпие белән ялгыш җимлеккә тиеп куйды ул. Җимлек кар өстенә төште һәм ватылды әкрен генә. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны сайлый алабыз. Чын дөресне әйтик ихлас, йөрәккә килер тынычлык. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны сайлый алабыз. Чын дөресне әйтик ихлас, йөрәккә килер тынычлык. Аюкай бераз курыкты һәм дәшми калырга уйлады. Бәлки белмәс беркем дә дип уйлады кар астында. Ләкин кошлар очып килде, җим эзләп тирәгә кунды. Шунда ул аңлап өлгерде, дәшмәү ярдәм итми икән. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны сайлый алабыз. Чын дөресне әйтик ихлас, йөрәккә килер тынычлык. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны сайлый алабыз. Чын дөресне әйтик ихлас, йөрәккә килер тынычлык. Ул зурларга сөйләп бирде, ничек булганын әйтеп бирде. Бу минем ялгышым иде, гафу итегез мине диде. Бергәләшеп эшләделәр, җимлекне яңадан төзәттеләр. Яңа җимнәр тутырдылар һәм агачка элделәр. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны сайлый алабыз. Чын дөресне әйтик ихлас, йөрәккә килер тынычлык. Әгәр ялгыш эшләп куйсак, дөрес юлны